Bu aralarda республика районнары буенча күп йөргә туры килде. Бу юлы мин Яшел Үзән районы Түбән Урысбага авылына килеп чыктым. Күрәсез, бу авыл үзе бик матур, үзе кечкенә генә булса да, менә ничек иттереп матур иттереп таштан эшләнгән чишмәләре шаккаткыч. Әйдәгез бу авыл турында авыл кешеләреннән сорыйк. Менә бер апа килә. Исәнмесез? Исәнмесез? Үзегез белән таныштырыгыз әле. Мин бу авылда туып үскән Яруллина Фәүзия булам. Мин 66 елда тормышка чыгып киткән идем. Калининградта ирем минем моряк булды. Мин штурманга кияүгә чыккан идем. Ул штурман идем. Аннары үсте капитан дальнего плавания булды. Ул 45 ел диңгездә җөрде. Ике кызыбыз безнең бар. Мин балалар белән тордым. Әни әти бар иде. Әни белән әти инде үлеп Калининградта калдылар. Без менә ирем Рауил кайттык монда. Без кайттык 10нчы елны, 2010 елны. 2014 елны дөрекмән генә ирем минем үлеп китте. Вот мин хәзер монда яшәп җатам. Миңа бик ошый, потому что минем шәһәрдә торасым килми. Монда авыл халыгы да бик әйбәт. Вообще монда бик әйбәт. Мин монда туып үстем, чишмәдән су эчәм, продуктлар барысы да свежий, һәммәсе дә никакой ГМОлар бер нәрсә дә юк. Сыр сөте, җимырка, барысы һәрбер кешедә бар монда, һәрбер кешедә. Вот менә чишмәгә суга төштем. Бүген Коръәнне укытам, Алла бирсән. Фагыйлә сезне дә чакырам, әбиләрне чакырып җибәрәм. Бүген бик знаменитый безнең бер дата. Шуңа күрә Коръәнне укытам сезне дә, чәй эчәргә менә бергә кайтабыз безгә. Вот. Менә мин барамында күпердән безнең төзек, бөтен җир менә нинди күпер, чишмәнең главный чишмә безнең тегендә, анда менә авыл кешеләренә су алыр өчен удобный булсын өчен менә трубалар белән бик матур иттереп эшләп чыгарылып куелган. Асфальт юлдан төшәбез дә, шуннан су алып кайтабыз. Авыл бик төзек, бик матур. Сез ничектер әмин тимер шелтәрле күперне беренче күрәм. Менә барам һәм аста бөтен нәрсә күренеп бара. Бераз гына экстрим да, бераз гына башта әйләнә монда. Мин беләм инде Кытайда шушында күперләр бар. Менә аста карыйм һәм асты ничә метр монда күренеп тора. Камышлар, авылның матур күле. Килегез бу авылга. Шуннан да сез бик исләнеп кайтырсыз дип уйлыйм. Менә безгә удобный булсын өчен чишмәнең өстән чыга юлы менә труба белән, менә пожалуйста, менә монда килеп без алабыз суны. Менә трубалар белән китерелеп куелган. Безгә удобный булсын өчен. Менә су алырга бик әйбәт, кер жуырга пожалуйста бик әйбәт. Менә монда су алабыз, и тустаганнар да инеп тора. Менә монда бик удобный эшләнгән безнең өчен. Менә бөтен даже шәһәрдән кайтып алалар. Күп кеше шәһәрдән алып китәләр, бик тәмле чишмә суы. Шәһәрдән алып китәләр, кайтып машинага киеп. Ничек матур итеп эшләнгән. Да. Чишмәнең исеме бармы? Ой, чишмәнең исеме. Урта урам инеше бездә чишмәләр күп. Бу Урта урам чишмәсе дип атала. Еще борына Җәнгелби чишмәсе тегендә бар. Оларның монда бар. Также эшләнгән. Вот. Менә пожалуйста, улагы нержавейкадан хәлләр юырга, пожалуйста. Фәүзия апа, бигрәк матур күлегез. Монда бу күлдә, бу безнең плотина, бу күл түгел, бу плотина. Монда бик балык тоталар. Менә кайсы көнне генә әле күрдем, бер күрше авылдагы бер кеше 5 килолы зеркальный карп тоткан ия. Аннары 3 килолыны онсын үземнең күзем белән күрдем. Кыш көне монда балык тоту буенча соревнование бик матур була, ухалар пешереп. Менә монда таулар, шу авылларда. Кем оештыра шушы? Авыл советы оештыра, анда бар инде. Оештыралар. Әйдәгез менеп карыйга, менә монда миңа ашы. Бу нәрсә бу? Белмим, труба барма, җыгылырсың. Мин куркам, мин бармыйм. Ягым тоеп китер. Әник тирәнмени монда? Конечно, тирән, трубадан чыгып китә. Мин йөзә беләм. Менә күрәсезме? Бу нәрсә өчен эшләнгән икән? Труба, чтобы су агып торсын өчен яз көне. Чтобы бертып китмәсен өчен. Труба.
Менә балык тотарга яратучылар Яшел Үзән районына килә алалар. Әйегіз қонақлар, біз сізні күтөбіз. Әйегіз узыгыз дегіз. Вағалайкум ассалам. Әйегіз кірәбіз. Исән сау яшәп жатасызмы? Аллаға шүкір, бигәйбәт. Әйегіз бигәйбәт. Біз сізні күтөбіз, әйегіз кіргіз. Ассаламу алейкум. Күчтәнәшләр белән рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Kızı Elmirem. Ben sizge araşına temli kutular op girdim. İnsan sağ uşağı, insan sağ çeyiz, yüzüne koyup çeyler isip batır yaşayız. Allah'ın rahmeti olsun Zeytin Apa. Bik temli senin koynatkan şekerlerin bik temli. Allah'ın rahmeti Temli olsun. kişiler bitsiz, yüzüne temli kızlar bitsiz miyim? Mene Damira, sizni bek sog'inamiz. Mene sizga kuchtanak bilan keldik. İyi. Apa nişek halleringiz? Allohga shukr, alhamdulillah. Apa sizlargiz әле авылда тормышлар ничек бара? Turmushlar begaybat bora. Allohga shukr. Shukr etamiz, turamiz, namozimizni o'qiymiz-da, onları bog'chaga chiqib ishlaymiz. Onları kirabizda şey ishib olamiz-da, biraz yo'l etamiz-da. Tog'i chiqib bog'chaga ishlab kiramiz. Televizorda qaraymiz. Allah'a şükür kitabını da okuyuz, namazını da okuyuz. Bir rahat yaşayız avulda, koysunlar. Dururga koysunlar. Müşilerimiz köp. Allah'a şükür. Yelide ve lem yulede ve lem yekun lahi kufuven ahade. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak. من شر ما خلق ومن شر غسيق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حسيد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Günahsız kütkerge, tövbeli bulup yaşarga nasip et. Ey bütün nerseni, hatta ko'ngillarimizdagi fikirlerini bilip turuvchi, ko'rib turuvchi Rabbim, bütün izgiliklerini kabul et. Dünyada qolgan ömürlerimizde, köşebe jetken kadarga izgilikte, igilikte o'tkariga nasip et. La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah deb jonimizni o'zingga topshirarga, la ilahe illallah deb qorong'i gur eshiklerin ochib kiriga nasip et. Ahiret dünyasında bizga mangulik jannatingni, rahmatingni, ham rizalığını bulaydi. Topşırdım Allah'ım özüne. Rabbena etina fid dünya hasenetu ve fil ahireti hasenetu ve qina gazabenler. Bi rahmetike ya erhamen rahimin. Amin. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kodan son bilen koşmaz benim. Böyle. Rahmetli olsun diye. Allah'tan temle. La ilahe illallahu zikirlerinin sultanı, cennetlerinin aşkışı ol, anlatmayıkşı biz onu. La ilahe illallah deyip eytü künülge devam, suluşlarını direneyde saflanıp gide hava. İn evvel ota biz Adem, ondan ona biz Hava. La ilahe illallah'tan tapkan künülge deva. La ilahe illallah deyip gitsek iyide dünyadan. Belki geçtin eytir eşin koytup bulmaz yanadan.
Bizni bu mecliske çakırganlarga Allah'ın rahmetleri yağsın. Bik temli rızıklar hazırlaganlar, birsinden birsi temli. Kileşekte de şunday rızıklar bilen toplanırga Huday nasip etsin ya Rabbim bir Allah'ım. Borçalarımızga da isenlik, sağlık versin. Allah rahmetinden toşlamasın. Her birimizni de ahirette de dünyalıkta da rahmetinden toşlamasın ya Rabbim. Bik rahmet sizge. Rızıklarınız bik temli bulgan. Yaşlar avulda küp yok. Ulu yaştagilerin o sirekçililer meşitlerge emine bulayındı. Üzere Kur'an okuşlar var. Üzere okuşlar okuylar. İyi de özleri okuylar. Hele avulda kübrek korklar mı? Korklar şul. 80 bilen 90 arasındakiler. 90'dan uzganlar kübesi. Yaşırekler mi ne bu? 35, 40, 50 yaştakiler olar sonavlığına. Demek avullar kortaya. Şulay mı? Ayet var avullar. Şuna göre avurrak. Koytuşlar, yaşlardan koytuşlar, avulda işlerge iş yok. Çitke kitip işliler. Mine yolda işliler kübrek. Kileçekte avul bitmesin, avuluna bitirmez getirişe Raul, Garipov Raul degen yolda işlevçi var, yol saldırışı, asfalt yol saldırışı, bizim avuldan çıkan o, mine ultırışa kübrek avuluna bitmez getir. Elhamdülillahi ellezî ettegamena ve sakana ve ceganele minel muslimin birahmetike erhamen rahimin. Ya Rabbimiz, borluğuna inandık, rahmetine sığındık, kudretine doyandık. Biz ne rızıkların bilen tukluk etkenin kibik. Kabir dünyasında yatkan merhumlerinin de jonların dualarımız bilen tuklandır. Kabirleri nurlu et. Ey Rabbimiz, şu Kur'an meclisin kabul etip ol. Günahlarımızı gafu etip, oldaki günlerge de izgilikli işlep yaşarga nasip et. Ey Rabbimiz, Allah, dünyada bereketli rızıklarımızı kim etme. Ahirette cennet nimetlerinden mahrum etme. Ey Rabbimiz Allah, şu meclislerini hazırlayan, kış kuvvetlerin, molların soruf etken, meclis üstünlerinde de bizning ülüşümüz bulsun deyip, kuşteneşlerin olup gelgen bendelerinin ko'ngillerinde nindigine niyetleri, tilekleri bulsa, hemmesinde kabul et. Kabul buluğun dünyada görürge hem sizirge nasip et. Kur'an aşı tamamlandı. Hocabike konaklarını ızata. Sen sağ bulduk tamam görüşürüz yazsın. Amin. Senlikte görüşürüz. İsenlik bilen, şotluk bilen, tiyizlik bilen. Koyu gazeteler bir şey yorapı. Sağ bulunuz. İsen sağ yaşayınız. Rahmetlik zor. Bəxit ne bol? Ya Rabbi, Allah rahmetinden çiksiz bəxit de motor yaşlarga Xuday Teala koşsun, bizim suygan kişiler bulsun. Rahmet sizge. Rahmet zor. İsen sağ bulunuz. Şu kızlar bir jakın şu sol balalar mena. Zeytun apa siz kimler bilen yaşaysınız? Mim 5 bolay. Taraldılar, bir özüm burada uyda yaşayayım. Bir üzügüz. Bizim Korşu'da kadar işinci kızımız var Solalar iri uydu. Yolcuk nakike ulup koydu. Zeytun apa bir yalgızı yaşav kıyın tugul mu? Tugul kızım. Yani 94'ge ciddi buldu. Siz 120 yaşka jittiniz. Kerak mi? Kadirsiz ömür bula kızım kerak mi? Boş ikinci bu tura korağımda namaz okuyan çıktı jonadan okuyup sataşmadım iken deyip. Onlar irim avurdu 8 yıl. O da yürüyülmedim. Mine hazırında şu kadimçeni korap, öğrenip tebere öğrenip okup gelem kadimçe okuyayım. Onları onlar üstten değilse ölmesem yosun öğrendim dedim kadimçe. Kadimçe kerak değil. Şunu dikal kızım. Rahmet yalsın sizge. İsen sağ Tomusun bulunuz. musun? Yok. Rahmet yalsın. Bizim işen sağ bəxetli bol. Allah'a tavşırdık. Matur günler, matur turmuşlar kütsün sine. Mine bu avulның da meşetin görəsiz ekranlarda.
Мәчет янында авылның кунаклары да бар икән. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Мәчеткә килдегезме? Әйе, мәчеткә килдек. Безнең авылыбызда кечкенә генә булса да менә Нур мәчете эшләп тора. Аның һәр көнне азаннарын тыңлыйбыз. Бик яратабыз авылыбызны. Менә мәчетебез бик гөрләп эшләп тора. Сез еш кайтасызмы авылга? Бик еш та түгел дә инде, но кайтырга ничек итеп сәбәп булган саен кайтабыз. Минем аңлавымча, сез авылдан киткәнсез, сезнең туганнар калган инде монда, шулай бит? Әйе, безнең монда туганнарыбыз бик күп. Әниебезнең, әтиебезнең гомерлек, зиратта гомерлек яталар, әниләребез, әтиләребез. Менә без алар янына елга 2-3 тапкыр кайтырга тырышабыз. Кайчанда булса балаларыгыз, оныкларыгыз үзегезнең әби бабайларыгызның яшәгән авылларына туган нигезгә кайтып төпләнсәләр, сез риза булыр идегезме? Бик шатланып риза булыр идек. Бик шатланып. Менә безнең бу сугышта калганнарга, сугыштан кайтканнарга һәйкәл. Бу җиргә килгәчтен, конечно, җылыйсы килә. Минем инде хәзер әтием дә юк, кайнатием дә юк. Олар сугыш дошманнарны җиңеп, безгә матур тормыш өчен сугышканнар. Олар хәзер югында җирдә, без матур торсын өчен. Тәшем белән менә шушы төшкә киләдер тә. Күзләребездән оларның батырлыкларына сокланып җылап китә торганы. Вот стадион менә монда, менә пушка тора, вот бу сугышканнарның истәлегенә, дә җиңүчеләрнең истәлегенә, пожалуйста, менә пушка безнең монда сугышта булган бу пушка. Искә алабыз 9 майда чәчәкләр. Сездә бит әле мәктәптә эшләп килә. Менә мәктәп безнең бик матур мәктәп безнең, пожалуйста, эшләп килә. Ну, хәзер инде, конечно, балалар гына оз. Ну, может быть, тробора балалар да күбәер. Хәзер колхозларны бит инде күтәрәләр. Может быть, кайтырлар, кем белә бит. Менә күрәм, сезнең шуның хәле матур стадион, үзегез килеп спорт белән шөгыльләнмисезме монда? Шөгыльләнәбез, килеп китәбез. Аннары сон без менә ни скандинавский ходьба белән менә кругом йөрибез, менә шулай итеп кругом. Кич монда бик күп безнең эшләр менә кич йөрибез. Мин кичә бит әбиләр белән сөйләштем. Алар әйтәләр, авылда 80-нән 90 яшькә хәтле әбиләр күбрәк яши. Дип, бабайлар юк малай. Бабайлар юк, бабайлар вообще юк. Сез әбиләрегезне монда алып чыгыгыз, күбрәк шөгыльләнсеннәр, чөнки безнең татар әбиләре яшәргә тиеш озак итеп. Чыгалар. Менә монда яшьләр волейболны уйныйлар. Аннары сон бик уйныйлар, жокын авыллардан да киләләр. Һаман күрәм мин уйныйлар, монда кич сайын уйныйлар. Пятница, суббота, воскресенье. Менә монда кыш көне хоккей. Бик зур командалар була, прямо призлар белән. Вот, уйныйлар, без барабыз, кеше күп була, кыш көне бик ашка авыллардан киләләр, командалар белән. Аларның киемнәре дә городской спортсменнардан бердән начар түгел. Шундый аны монда алганнардан куян биргән. Һәм менә инде сезнең иң зур теләгегез авыл яшәрсен, шулай бит? Яшьләр, үзегезнең авыл яшьләре күп булсын, шулай бит? Авыл яшьләре бик күп булсын, эш булсын яшьләргә, ватаннары булыр. Мин яшьләр бит хәзер әйтеп булмый, начар түгел дип. Алар бик тырышалар, тоже эшләрләр. Белмим, пока бердә күренми. Булсын, может быть, скотоводство или овощеводство или что-то вот шундый булса, менә кемдә булса, эш булыр. Бездә кеше җалкау түгел, эшләрләр. Кайтырлар. Может быть, үйләрдә кырырлар. Наверное, вот шундый теләк белән калабыз. Авыл яшәрсен. Кем өчен сонда бу? Әбиләр үлеп бетәннәр, яшьләр кирәк. Уйнарга әбиләр беткәч. Ала мине, аулына
Тәпи йөгреп кайта